DJ Радик, Элвин Грей, Әнвер Нургалиев. Менә Рустам Нургалиев сиңа ничегрәк язылды? Аның тарихы барбы? Аның да тарихы бар. Телефонын алды да миңа. Үзеңне табып бирде. Миндә Android, аның iPhone. Типа хайп. Хайп дисең дә. 50-50. Сәлам дуслар. Юк, без үлмәдек, киресенчә дәвам итәбез. Һәм инде бездә бүген кунакта беренче татар инстаблогеры Татар Малай Ринат. Һәм без бүген татар блогингы турында сөйләшеп алырбыз. Мин Роберт Исламов, бу тузга язган әңгәмә нәрсә дә булса кирип чыгарга тиеш. Сәлам, брат. Сәлам, дустым, моторым. Нихәлләрдә? Мин дә бик шат. Киттек. Ринат, син бит безнең беренче татар блогеры. Шулай бит? Беренче татар инстаблогеры. Инстаблогеры, гафу ит. Беренче татар инстаблогеры. Горурланасың бу исемдә? Әлбәттә горурланам, мин бит аны үзем уйлап чыгардым. Аңлашыла. Менә блогер булырга сине нәрсә этәрде? Кем этәрде? Бу сорау булырга тиеш инде. Әлбәттә бу беренче сорау һәм гади сорау. Менә аңа ничек җавап бирерсең? Дөресен әйткәндә, бу иң шундый замыленный сорау, ничек мин аны арып беттем сөйләргә. Кыскасы, мин авылымны бик нык яратам. Авылның фотоларын бөтен дөньяга танытасым килде. Шуннан соң Instagram килеп чыкты. Шунда куядыр авыл фотоларын. И шуннан соң китте инде. Авыл кызык түгел, шәһәр фотоларын куя башладым. Шәһәр кызык түгел, Татарстан фотолары, Татарстан кызык түгел. Кызык түгел, кызыкны куйым, кызык булыр өчен. И шуннан соң китте инде Татар Малай. Менә син бит татар жанлаймы, шундый авыл жанлы дисәм, ялгышмас менә. Һаман авылдаймы? Үзең шәһәрдә туып үскәнме? Менә авылга мәхәббәтте кем уятты? Кем сеңдерде ул мәхәббәтте сиңа? Каникуллар, җәйге каникуллар сеңдерде. Аннан соң безнең 80нче елдагы яшьләр без бум рождение булды, без бик күп идек. 3 айга безне җибәрәләр авылга. Син дә җибәргәннәрдер. Шунда малай дискотекасы, анда клубы, беренче эшүләр, беренче тартулар, беренче сугышулар. Бөтенесе беренче мин авылымны бик нык яратам. Бөтенесе гел сорый, син кайсы авылдан дип кеше белән аралаша башласам. Әйтәм, мин шәһәр малае. Ансы иң яраткан авыл Мамадыш районы Иске Шәбия авылы. Иске Шәбия авылы. Сәлам, Иске Шәбиягә. Иске Шәбия, мин сезне яратам. Демәк инде бу пешәннәргә кайттың, пешән чабуларга, кара теге авылда ял иткәч, демәк син атта җигә беләсең, име? Юк, кызганычка каршы, мин әле ат түгел, мин әле мотоциклда йөртә белмим. Мотоциклда машина йөртә беләсең? Машина йөртә беләм. Ник дисәң, шәһәр балалары булгач, нигәдер техника кулга эләккәч, сразу ул ватыладыр. Шуннан соң шундый мощный авторитет калды, и хәтта пешән чапканда да, бер-ике чаптым да, файлап әйтә, пешәнне сындырасың, чаба белмисең, шуннан соң тырма тоттырып, тырма эше белән шөгыльләндем. Әйләндер бар, шуңа күрә монда теге мәсәлән, терлекне суярга да тоже тоттырмадылар, нигәдер куркып, менә шундый инде менә. Ярый, анысы без авыл турында аерым тагын бер тукталып алырбыз әле. Менә әгәр дә син блогер булмаган булсаң, син кем булыр идең? Мин хәзер әйтә алмыйм. Ник дисәң, мин үз вакытында бик күп һөнәр алмаштырдым, бик күп эштә эшләдем. Менә блогерлык алдыннан минем нигәдер шундый бизнес-план барлыкка килгән, ягъни моны бер кешегә сөйләгән юк. Нигәдер мен язган да булдым, менә ростовой кукла алырга кирәк, модный, шуны киеп бәйрәмнәр ясарга дип, миннән килеп чыгачак ул дип, балалар белән эшләргә. Менә шундый планнар бар иде, нигәдер. Бу инде теге аниматор? Аниматор. Татар Малай, әлеге никнеймны кем уйлап чыгарды? Аны мин уйлап чыгардым. Мин бик маркетинг белән кызыксынам. Аккаунтның исеме төрле иде. Хәзер мин әйтәм инде, теге ялмыйчым, әйтәм, танылып китсәм. Кара, менә нинди вариантлар бар иде? Хәзер истә түгел инде. Но менә бар кызыгы бар бит бар. Башта бит ул минем теге Иске Шәбия дигән группа иде. Аның соң Татар Comedy дигән иде. Татар X-Files дигән иде. Менә анысы. Анысы да бар иде. Татар Comedy. Соңгы тапкыр Татар Comedy иде. Кашан үзгәрде Татар Comedy? Ул синең кайсы аккаунтың? Татар Суперстармы? Юк, ул Татар Малай. Татар Малайның башта Татар Comedy иде. 10 кадәр. Аңа кадәр Иске Шәбия. Иске Шәбия, Татар X-Files. 3 тапкыр үзгәрде инде, әйме? Хәзер монысы 4-нчесе инде. Менә дусларым, матурларым, бу фразаны син кайдан тартып чыгардың? Кайдан уйлап чыгардың? Бу фразаны хәзер тарихын сөйлим. Әйдәле.
Біріншіден бұл фраза үшін мені көбісі сен нәрсе голубой что ли деп сұрау берелер еді, чөнки теге сторис жазырасың, дусларым, матурларым, ну зря попахивает гомосятиной, дұрыс Денис әйткенде. Косяков языр, привет, любимые. Дуслар, матурлар. Біз битінде Түбән Камада үстік, біз бит егетлер белән үстік. Шуңа күрә миңа дусларым сөзі, как будто егеткә әйтелгән кебек. Дусларым, как будто дуслар друзья ул мужского пола. Шуңа күрә ничектер айрым кызларга да әйтәсем килде минем теге. Шуңа күрә алар була матурларым. Шуңа күрә килеп чыкты шундый сүз: дусларым, матурларым, дусларым егетләргә, матурларым кызларга. Ярый, біз алға таба давам итәбез һәм киләсе сорау. Синең гаиләң, шыр блогерлардан тора. Шулай бит, әниең, ялгышмасам, Әлфия апа, Әлфия апа, сәлам. Әни, сәлам. Мин сине яратам. Хәләл җифетен Илүзә. Беләсезме, менә әни Инстаграмда утыргач, бик күңелле, мин аны гелеп бөтен интервьюда әйтәм. Беренчедән әни тормышын үзгәртте, ул ябыкты, ул аны хәзер бөтен дөнья татарлары дуслаштылар алар, алар айрыша инде скандинав яшы, шаңгы таяклары белән күзәтәбез. Ә менә Хәләл җифетен хатының Илүзә. Аны кем блогер буларга этәргән? Әлбәттә мин. Миңа да җиңел, чөнки теге реклама ягыннан, мәсәлән, аңа күп теге бартер тәкъдим итәләр. Нарыгыздан блогер ясагыз. Шәшләр анда бу яу бөтенесе, мин теге әлбәттә экономиядә әлбәттә акча керә барыбер. Оннан керә, ну җырлык түгел. Менә әниеңә, Илүзәңә теге тәҗрибәле блогер буларак киңәшләр бирәсең. Әлбәттә бирәм. Менә әниеңнең хейтерлары бармы? Хейтерлары бар, алар бөтенесе блогта. Алга таба давам итәбез. Ренат, синең мәктәп елларына күчеп алыйк әле. Рәхәтләнеп. Түбән Камада укыдың бит син. Син ничәнче елгы? Мин 86-нчы елгы. 86, димәк, сиңа 33 яшь, әйме? 30 яшь тулар. Безнең инде бу традицион сорауга әйләнеп барачак. Түбән Камада укыгач, тем более инде, әйме? Ул безнең Түбән Кама криминаль шәһәрләренең берсе булган. Безнең именно 90-нчы елларда инде. Ахитовский, Мамши диләр. Бродвейский, анда бар инде татары. Күп инде алар. Санаски, Редкей, анда хәзер теге саный башласаң күпкә китәчәк. Карале, сорау шундый. Син пацан инме? Син чорт идеңме? Менә бу сорауга бик кызык җавап. Бу ситуация белән берләккәч, әйтегәм әйтәм, безгә нәрсә дип җавап биргәсең бу сорауга, әйме? Тәкъди, хәзер сөйләшәбез ди, чакырды минем яраткан Разум абыйны. Килде ул, нинди сорау бар ди. Әйтәм, менә шулай сорадылар, с кем живете? Тегесе монсы, әйтәм. Сорасалар, скажи с Братвейскими. Әйтәм, аннары просто скажи с Братвейскими, надо будет, приедем, ну, сөйләшәбез. Поговорим. Демәк, безнең Ренат с улицы был. Братвейский. Хәтта сагызда урлаган бар минем әбиләрдән, менә булай. Киләсең дә теге әбиләрдән. Шиминка саталар. Шулда һаман исә менә булай берне сугып, короче, ну анасы ят иде инде, ну. Киләсе сорау, Ренат, татар инстаблогер булгач, синең бар бит үзеңнең яраткан блогерларың бар, әйме? Бар. Синеңчә иң шәп 3 татар инстаблогеры. Так, беренчесе минем әниең, Илүзә, һәм безнең президент Рөстәм Нургалевич. Бабам. Монда берәр җибәрсең инде. Дип аккаунтлар. Аңлашыла. Ә менә яратмаганнары да бар бит, шулай бит. Алар турында нәрсә әйтә аласың? Бармы алар менә? Бәлки син аларның никнеймнарын да әйтерсең. Әлбәттә әйтәм. Кызарып карасыннар безне. Карасалар, бик теге, аларны мин яратам, но контентлары миңа ошамый. Контентлары бик теге сыйфат түгел. Әзрәк безгә килешми ул. Мин, конечно, аңлыйм кирәк икәнен, но не очень. Мәсәлән, Галям дигән бер Уфадан бер татар кыз әйме. Ул анда малай анда мат, перемат. Яли ярый синең нормальный мат. Синең литературный. Монда прям теге мәгънәсез русча прям колакларны менә даже минем колакны аңлый торган, что ошондый контент кирәк бар. Шунысымы теге прокладка белән әйме нәрсә дә сөйләгән. Бар инде алар, ул күптән түгел председатель турында да. Галям. Галям кара. Олай сүгенергә ярамый. Матур итеп сүген. Минем сыма. Менә анысы беренчесе тагын бар бит. Әйдә эшне шулай әйтеп кара әле. Так, эшне татарлардан
былай әйтә алмыйм инде. Ну, мәсәлән, ошамый, нәрсә белән ошамый? То, что он чуть-чуть подкручивает теге. Там про просмотры, подписчиков, то есть вроде ул блогер, аның мәсәлән 70 мең язылучы, а былай в принципе аны бер кеше белми. Кем ул? Беләсезме син андыйларны? Андыйлар бар. Мәсәлән, Искәндәр Гайсин дигән. Искәндәр Гайсин. Искәндәр маны? Беләбез. Минемчә ул әзгенә моңкыртырак сыман. Аның татар теле аксый бара. Ул хайп өчен инде. Теге әзрәк ул теге темнокожий дуслар белән әзрәк төшергәнем була. Ул хайп өчен инде. Просто күрәм то, что ул подключил программу, вроде соны кешесе күп, но аны бик кеше теге бик белеп бетерми. Паша әйтәсең, кем соң ул? Яннан соң ул теге нигәдер татар дөньясына бик актив түгел. Төшерү бугай, ну, аңлый то, что не катит. Ага, кая русчаны төшерим әле дип. Ул яктан миңа ошо. Ну, былай тырыш. Татарча ул җырлый да бит әле. Әйе, ну вот аны можно отметить. Менә мәсәлән, Булат Браво бар безнең, әйме, шундый. Булат Браво, әйе. Аның иҗатына ничегрәк карыйсың? Ул бит Америка войннарын ала да, Америка войннарын ала да, аны тәрҗемә итеп ялап дигән, күрсәтә безгә. Ул бит үзе эшләми дигән сүз. Так, мин анысын белмидерим. Ләкин ләкин менә Булат Браво турында әйтәсем килә, без аның белән иң беренче танышканда, ул теге, всё, татарча алып барам дип, менә алып барды да, без аңа Илназ белән булыштык, и югалды да инде ул, и русчаларын төшерә башлады. Аңлады то, что всё предел. Предел то, что татарча алга таба бер байрак бар бу. Ну, мен аны аңлыйм, то, что аның изначально ул сразу әйтте, аның нет такого там, типа, татарда гына калар. Аның просто охота быть популярным, знаменитым. Ул тырыша, 400 мең подписчик. Ну, менә син әйтәсең то, что ул тәрҗемә итеп әйтәме? Ул, конечно, без аның белән аралашканда ул да гел әйтә бөтен кешегә. Чтобы быть интересным, надо уникальный, чтобы был контент, самому придумывать дип. Ну, зря, конечно, ул хәзер әйткән сүзләренә, менә кире кага. Кире кага. Аны миңа күптән түгел генә әйттеләр әле. Аның белән якын аралашкан кешеләре. Ну, бәлки вдохновениесе бетәдер инде. Ну, тырыш малай, ну, обидно инде то, что ул китте. Бары теге, без аның белән аралаштык, сөйләштек, и аннан соң просто Пашан, вижу, что толку нету. Ну, не то, что толку нет, ну, понимаю то, что он слез с татарской темы. Шоңа русча әйтеп киттем инде. Мин дә русча Сотты безне. Вот. Карале, Илназ дигән. Илназ бит әйме, кызык. Әйе. Аның иҗатына ничек карыйсың? Ул да бит үзе бер нәрсә дә төшерми. Кешенекен ала да куя. Так, Илназ белән дә бик әйбәт таныш мин әйме. Әйе. Аның турында ничек инде мин начар сүз әйтим. Ну, синең белән килешәм, аны дөрес әйткәндә үзе дә гел әйтә. Мин блогер түгел, мин просто СММщик, менә мин администратор, менә мин шуның төркем бар. То есть ул үзендә бик не агитирует блогер дип, мин үзем блогер дип. Чөнки ул үзе аңлый. Юк, аны бит барыбер блогер буларак чакыралар, мәсәлән, төрле чараларга. Ул үзе блогер дип игълан итә. Шулай инде, теге подписчиклар булгач блогер дип әйтәбез инде. Дөресен әйткәндә, бу безнең татарлар өчен аның кызык-мызыгы, ул синең сыман татар суперстар сыман теге кичкенә мәйданчык әйме. Әйе. Ну, шулай да менә ул бик күп мисал бар. Ул бер видео куеп, кеше танылып китеп блогер була. Мәсәлән, Әлмәттә Лесик дигән. Ул бер видеосын куеп, хәзер инде бу кызның 29 меңнән артык язылучы бар. Менә тагын бер егетнең аккаунтын тикшереп алыйк әле. Гәрчә ул миңа барыбер үземә ошый, дневник татарина. Тырыша, кешегә ошамаган нәрсәдер яңалык кертә. Монда килеп бәреләйме? Моны актарып казый, моны карый. Нәрсәдер эшли ул барыбер. Шуңа ошый инде ул миңа. Рамис, алга таба дәвам итешеңне. Да, Рамис брат, давай. Алга таба дәвам итәбез. Татар эстрадасына күчеп алабыз, әйме? Әйдә, рәхәтләнеп. Синеңчә, иң яраткан, сиңа ошаган 3 ир-ат җырчы. 3нче урында DJ Радик. Әйе. 3нче урын. Аннан соң китә Элвин Грей. 2нче урын. И Әнвәр Нургалиев. 1нче урын. Әнвәр Нургалиев хәтта Элвин Грейны да җиңеп чыкты, әйме? Җиңеп чыкты. Ну, монда Ришат Тухватуллин әйтеп була, анысы инде теге моң кирәк булганда, әйме, Филус Кахировлар, моң кирәк булганда әзрәк сагышлар. Әйе, бөтенсен дә яратам. Без кире хәзер Instagram дөньясына кайтабыз. Мен синең язылучылар арасында артистлар бармы? Менә син әле яңа гына әйткәнең, biraz отписаться иткән исендә. Так, әйе. Менә артистлар арасында кемнәр бар? Сине кемнәр карый, яратып карый? Менә
аны нигәдер ояламый әйтергә, менә башта бөтенесе иде, малай. Әле аларның подписчиклар булмаганда бөтенесе иде миндә. Бөтенесе аралаштык, бөтенесе подпискада иде. Аннан соң, аларның подписчиклары арткач, алар инде аңлагач, Instagramда утырга кирәк икән, ул зур теге файдалы нәрсә. Акча ягыннан да шул кешегә тарату ягыннан да популярлыкны арттырды. Хәзерге вакытта миндә язылган Элвин Грей, Анвар Нургалиев да бар. Так, ну әйтә алам, кем отписался. Анысы кызыграк була. Әйдә. Кемнәр китте Ринаттан? Кемнәр китте? Артистлар тыңлагыз. Артистлар әйтеңез. Фирдус Тамаев китте. Илсия Бадретдинова. Так, Ришат Тухватуллин отписался, но без аның белән аралашабыз, әйбәт аралашабыз, бәлки кирәк булгандыр. Ну, факт есть. Ринат, яратмаганда артистлар бар бит, менә җенең сөйми аларны. Җырлаулары, күңелеңә ятмый. Юк, андыйлар юк, но бар шундый момент. Бәлки җаты шамыйдыр. Бөтенесе шый, но мәсәлән, мин аның җырын тыңламыйм, әйме? Ул миңа пригласительный бирә. Мин аны тыңламыйм, мин бит инде 2 сәгать не могу утырга, менә үземне алдалап, типа мин шундый кеше, теге шамый икән, мин аны просто бармыйм, гафу итегез, бара алмыйм тегез. Мин аны турысын әйтмим, былай кешесе ул, ну, нормальный кеше ул. Мин аны просто минем вакыт юк, короче, концертка барга. Кимсең ул? Юк, андыйларны, юк, әйтә алмыйм андыйларны инде, исемнәрен әйтмим мин. Юк, андыйлар юк. Исемен әйтә алмыйм. Ну, не то что юк. Әйткәндә бар. Юк. К тому то, что юк, алар пока чакырган кешене бөтенсенә барган бар. То есть мин, видимо, общаюсь так, что мне нравится. Но чакырып ошамый икән, мин аңа бармыйм, бара алмыйм дип әйтәм. Вакыт юк. Вакыт юк, Тайм. Әгәр дә сезгә Ринат вакыт юк дисә, димәк, сезнең иҗатыгыз аңа ошамый. Зато миндә бер язылучы бар. Ул барысында менә алай. Мин аны әйтә алам кем икән? Кем? Рустам Нургалиевич. Монда гимн булырга тиеш хәзер. Ярый, Рустам Нургалиевич дисең, син аның белән дусмы? Әлбәттә, без аның белән Instagram дөньясында братаннар. Instagram дөньясында братаннар. Карале, директта язышасызмы? Директта язышмыйбыз, но лайклар куешабыз. Бер-берегезгә, Менә син кайчан карама, әгәр дә Рустам Нургалиевич, безнең президентыбыз, берәр пост куя икән, син аның постның астына нинди булса комментарий калдырасың. Хайп. Хайп дисең дә. Хайп өчен, кеше белсен өчен, мин дә иртә тордым дигән сүз өчен. Шуңа күрә теге мин дә иртә тора беләм. Карале, Рустам Нургалиевичтан нәрсә дә булса сораганың бар име? Так, юк, сораганым юк. Бер кашан да, ну, сорарга кирәк. Менә хәзер уникаль мөмкинчелегең бар синең, Рустам Нургалиевичтан бер нәрсә дә булса сорарга. Рустам Нургалиевич, сез бер тәкъдим бар сезгә, бер соравым бар. Минем әллә кашан хыялым бар бөтен Татарстан буенча сәяхәт итәргә. Мин зур автодом турында хыялланам. Арендага булса да бергәләп алып йөреп булса, шәп булыр иде. Менә Рустам Нургалиевич сиңа ничегрәк язылды? Аның тарихы барбы? Аның да тарихы бар. Телефон алды да миңа. Үзеңне табып бирде. Миндә Android, аның iPhone. Бармаклар белән мин уже эзли башладым. Мин бар еләнгәч Androidка төртәм смайликлар чыга. Хаман шрифт чыкмый, английчә шрифт. Аннан соң татар дип җыйдым да, үзем подписаться бастым да, телефонны тоттырдым үзем. Димәк, ул үзе язылмады. Син язылдың. Тагын сорау, карале, күптән түгел генә, күптән түгел булды. Әле синең постыңда бар Фәрит Хайруллович белән сөйләшеп алган идең. Әйе. Сер булмаса, нәрсә турында? Без аның белән аралашып алдык. Без аның белән аралаштык. Бер җирдә тагын аралашырбыз дип аралаштык. Без алга таба дәвам итәбез. Һәм инде бу сорау безнең шулай ук традицион булачак. Эш хакы күпме айына аласың син, Ринат? Анысы бүтән кешегә дә кызык. Ышан миңа. Блогерлык белән, ну, 50 меңне можно добить. То есть 50 меңне горурланып әйтеп була, 50 мең бар. Может 49-ларда, 48-ләрдер. 50 мең дип әйтә. Әйе. Түгәрәкләп әйтәбез. 50 мең чыга инде айына. 50 мең чыга айына. Бу инде иллюзия белән бергәме? Иллюзия юк, иллюзия мин аның акчасын белмим. Аны бергә кушкач бер 80 мең 100-ләргә дөрим, Алла берсе. Шул тирәдер инде. Ой, шәп булыр. Может быть 70,
гаилә бюджеты бергә. Аңлашыла. Ринат, менә татар блогерлыгы әйме кайда үсергә тиеш? Һәм ул менә кайда кадәр үсеп җиткән? Ул ни дәрәҗәдә хәзер? Һәм аның үсеш юлларын син күрәсеңме үзең? Так, бик кызык сорау. Хәзерге вакытта менә безнең бабаларыбызны целинага җибәргәннәр бит әйме. Менә шундый хәлдә безгә сөрергә, әле анда җирне актарып, бетереп, салып эшләргә кирәк. Безнең блогерлык аксыда дип әйтә алмыйм, чөнки ул тумаганда. Тумаган, монда һәр кешенең мөмкинлеге бар блогер булырга, татар блогер әйме, һәр кешенең мөмкинлеге бар шәп сыйфатлы контент ясарга, мәсәлән, сезнең кебек әйме, Алла бирсә, күзәтеп барыбыз сезнең анда 50 меңнче выпуск, 60-нчы выпуск әйме, чөнки интервьюлар бар, но алар теге белән рамка белән әйме, теге монысына бирмәйсез, байтмәйсез дип әйме. Шуңа күрә гади интервьюнда, монда инде без әзгенә эшке тормышын әйме актарып тикшереп. Чөнки интервьюга чакыралар, шул бер үк сораулар, ничек блогер булдың, теге смысл, мен әйтәм, элекеге тормышта кызыксырмый кешене, теге нинди планнар, а монда более-менее, мәсәлән, миңа уже мин кайчакта даже уйланып китәм, бу сорауга ничек җавап бирәсең, чөнки дежурныйлардан мин беләм җавап. Бүген җиңел булды бит, әйме, син бик җиңел җавап бирдең бөтенесенә, җиңел генә барды. Монда синнән дә тора, якын сөйләшү ягыннан син шуңа күрә җиңел.